Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар-информ мәгълүмат агентлыгы. Нинди көннәр килде безгә, Сибелә нурлар өстебезгә. Уңда дуслар, сулда дуслар, Бүләк булсын бу җыр сезгә. Саумысыз, сәлам, сәлам, Без бүген сезнең белән җырлыйбыз. Сәлам, сәлам, Матур җыр сезгә бездән. Саумысыз, сәлам, сәлам, Без бүген сезнең белән җырлыйбыз. Сәлам, сәлам, Матур җыр сезгә бездән. Җылы хисләр өстик сезгә, Сездән күчәр бәлки безгә. Уртак шатлык ялкыннары Чыксын әле йөзегезгә. Саумысыз, сәлам, сәлам, Без бүген сезнең белән җырлыйбыз. Сәлам, сәлам, матур җыр сезгә бездән. Саумысыз, сәлам, сәлам, без бүген сезнең белән җырлыйбыз. Сәлам, сәлам, матур җыр сезгә бездән. Сезнең алда җырлар җырлау бәхет булмый, ни булсын соң? Бүгенгедәй очрашулар булып торсын, булып торсын. Саумысыз, сәлам, сәлам, без бүген сезнең белән җырлыйбыз. Сәлам, сәлам, матур җыр сезгә бездән. Саумысыз, сәлам, сәлам, без бүген сезнең белән җырлыйбыз. Сәлам, сәлам, матур җыр сезгә бездән. Ой, шундый зур, күп тутырып килгәнсез менә бу залны. Минем әниемне хөрмәт итеп, бик зур рәхмәт сезгә. Күңелле. Бу юбилей кичәсе бик күңелле үтсен. Саумысыз, сәлам, сәлам, без бүген сезнең белән җырлыйбыз. Сәлам, сәлам, матур җыр сезгә бездән. Җырлыйбыз, сәлам, сәлам, матур җыр сезгә бездән. Без бүген сезнең белән. Сәлам, сәлам барчагызга да. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Бу инде бу җыр Алмаз Хәмзин сүзләренә булды, кстати. Алия Хәмзина үзе. Хәерле кич, кадерле дуслар. Бераз гына көттердек, инде аптырамас, чөнки шәхесе зуррак булган саен концертлары соңрак башлана, беләсез аны бит. Әйе. Ул алдан башланган концертның аның шәхесе әллә ни зур булмас. Шуңа күрә уйлап куйдык. Менә бүген Алия Хәмзинаның чыгышы белән башлап җибәрде, тик менә түгел, чөнки залдагы халыкның яртысы миңа калса, кызык кем икән, кызы ниндирәк икән соң, нәрсә киенә икән, нәрсә җырлый икән дип кызыксынып килгәндер име. Ләкин күпчелегебез әдәбият һәм сәнгать яратучы кешеләр. Бүген әдәбият һәм сәнгатьне берләштерә торган олы җанлы, кече күңелле дустыбыз, Ул үзе композитор, үзе җырчы, үзе шагыйрь, үзе язучы һәм Чаян журналында сатира һәм юмор бүлеге өчен җаваплы мөхәррир, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Алмаз Хәмзинның бәйрәм кичәләре дәвам итә! Әйдә, дустым! Болар ниһаять, ниһаять үпкәләшкәннәр икән дип. Безнең бит күрешергә дә вакыт булмады, әйе. Кисәк менә аппаратура белән әзрәк маташтык. Тегендә, Алмаз, менә монысы монда куйыйк, менә монда куйыйк. Ә, юк, монда бу тора икән. Бик важный кеше, әйе. Ярар. Ишетеләме? Мондагылар ишетә, әйе. Монда колакны чистарталар. Әйе, шулай булырга туры килде. Тегендәгеләр әзрәк саграк булыгыз. Шулайрак. Әйе, башлыйбыз алай булгач сезнең хәер-фатиха белән. Бәйге дигән була тагын. Татлы суы авылым чишмәсенең Истән чыкмый кайда йөрсәм дә. Яшереп кайта төсле улак буйлап, Агышларын гына күрсәм дә. Чишмәләргә серләр ачты, Яшермәдек моң-зарны. Ә бүген без, ә бүген без Бүлешергә шатлыкларны, Дәштек монда иң кадерле якын дусларны. Ә бүген без, ә бүген без Бүлешергә шатлыкларны, Дәштек монда иң кадерле якын дусларны. Юлакларына шуңа. Якын күрсәң, килсәң яннарына, Сүнгән чишмәләр дә уяныр. Уяныр да көмеш дулкыннары Ерак диңгезләргә юл алыр. Чишмәләргә серләр ачты, Яшермәдек моң-зарны. Ә бүген без, ә бүген без Бүлешергә шатлыкларны, Дәштек монда иң кадерле якын дусларны. Ә бүген без, ә бүген без Бүлешергә шатлыкларны, Дәштек монда иң кадерле якын дусларны. Бер кырыйда торсын зәмзәм суы, Булган чакта чишмә сулары. Илләр имин, көннәр якты булыр, Өзелмәсә чишмә җырлары. Чишмәләргә серләр ачты, Яшермәдек моң-зарны. Ә бүген без, ә бүген без Бүлешергә шатлыкларны, Дәштек монда иң кадерле якын дусларны. Ә бүген без, ә бүген без Бүлешергә шатлыкларны, Дәштек монда иң кадерле якын дусларны. Күптән көткән идем мондый көнне. Әйе, 70 ел буе көттем мин мондый көнне. Шулай, кем уйлаган шул хәтле халык җыелыр дип. Менә бу хәзер кәгазь кирәк иде. Әйе. Чишмәләргә серләр ачты, Яшермәдек моң-зарны. Ә бүген без, ә бүген без Бүлешергә шатлыкларны, Дәштек монда иң кадерле якын дусларны. Ә бүген без, ә бүген без Бүлешергә шатлыкларны, Дәштек монда иң кадерле якын дусларны. Якын дусларны, якын дусларны. Hey! Сәхнәгә мен, болай утыр, тынычлан әз генә име. Халыкны болай да бүген инде бутап бетердек. Дөресен генә әйткәндә, шаяртырга да ярамый хәзер халык белән. Чөнки автобус белән урындык китерделәр дигән инде, монда инде баскычтан кеше җөгерә башлады урындыкка. Гомердә булган хәл. Шуңа күрә бер үк бүген шаяртуны да чамаларга кирәк. Халыкның халәте шундый хәзер инде. Дусларым, беләсез, бүген композитор, җырчы, шагыйрь һәм язучы буларак Алмаз Хәмзинның иҗат отчеты. Ә без әле беләбез, без социализм соңгы малайлары булсак та хәтерлибез, һәрбер иҗат отчеты ул доклад белән башлана торган иде. Һәм менә безнең Алмаз Наилевичка докладны кем язарга тиеш дигәндә, бердәнбер кеше табылды. Ул инде фәнни чыганаклар белән, академияләр белән берлектә ул шундый җитди доклад әзерләде ки, хәтта татар халык язучысы Батулланың үзенә ошамаган да. Роберт ага, әйдәгез, әкрен генә теге таякны селки-селки менегез, ярдәм итеп. Таяксыз менсәң дә, аяксыз менмә. Илдар Юзиев мәхәле. Кыланган була, әйме. Менә монысы, әйе. Әйе, менә монысы белән. Кул белән тотып сөйлим менә. Әйе, доклад кулы белән. Баш белән сөйлә, кулыңа тотып. Син алып барасың, мин алып барам. Мин шуңа. Ай Алла, менә аппаратлар эшләми икән бит. Хәзер инде мин нишләргә тиеш инде, име? Әме? Әллә болай гына сөйлим? Стойканы алып куй да инде, радио микрофонны куй. Менә, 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 белгән кеше белә инде. Бу минем эшсез. Бу безнең Шәмси бит, җәмәгать. Бу Шәмси Түбән Камадан, аның якташы, бергә буталып үскән кешеләр бит инде алар. Менә шуңа күрә бит Шәмси. Бурласы ярамый иде, яме. Ярар, ярар, менә шушылай. Минем моңсыз калай тавышым болай да ишетелер. Әфәнделәр, ханымнар, иптәшләр. Алмазның асыл исеме Алмаз Хәмзин түгел бит. Юк. Аның чын исеме Алмаз Холдинг. Асыл ташлар, алмазлар белән сәүдә итү ширкәтенең хуҗасы Алмаз Холдинг каршыгызда утыра. Әгәр дә Алмаз Хәмзин генә булса, Алмаз Холдинг булмаса, менә шушы кадәр халык җыя алыр идеме? Кыйммәтле-кыйммәтле түләүле артистларны чакыра алыр идеме? Бигрәк тә мин олы галимне зур бәягә чакырып китерә алыр идем икән ул? Икеле. Икеле. Мәсәлән, юк дип әйтер идем мин. Татар эстрадасында Алмаздан башка череп баеган бүтән артист юк. Әлбәттә, Салаватны исәпкә алмаганда. Мин ана телебезнең киң дәрьясында зур кимәләр йөздергән данлыклы тел капитаны. Бик галим ориенталист, ягъни шәрык дөньясын өйрәнүче тел белчеге. А? Нәрсә дидем? Бел телчеге димәдем инде. Бел телгесе дидем. Ә, юк. Бел телгесе. Юк, булмады. Бел телчәге. Фәннур А комедиясендә татар теленең бөтен дөнья телләренә бик уңай йогынтысы дигән мавзугка комендантский диссертациясен яклап, мин зур иягә ирештем, бәягә ирештем. Менә мин уйлап чыгарган, әле мин хәтта халык уйлап чыгарган бер әйтемне дә уйлап чыгардым. Менә ул уйлап чыгарылган т авазыннан башланган сүзләргә корылган халык әйтеме. Татар теленә тел тидергән килсә телнең тик тормас телен тәпке тотып, тәпкәләп, теткәләп тау түбәсеннән түбән таба тәгәрәтермен. Аннан соң мин татар теленнән алынган урыс сүзләренең суррогаттан йөкле булган хатыннарга файдасы дигән мавзугка тагын докторский якладым. Нурихан Фәттах минем шәкерт. Ул молоко сүзен татардан мал агы гыйбарәсеннән һәм творог сүзен туар агыннан алынганын исбатлады. Тик менә ни өчендер татар халкы мал агы да, туар агы да дими, сөт ди, эремчек ди, катык ди. Икенче шәкертем Алжас Сөләйман. Ул Слово о полку, о полку Игореведан дип аталган урысча кулъязма әсәренең татар сүзләре белән дыңгычлап тутырылганын раслады. Хәтта Игорь исеменең татардан чыкканын, иген игүче Игәрдән килеп чыкканын дәлилләде. Өченче мәшһүр шәкертем Михаил Задорнов мәрхүм. Авыр туфрагы җиңел булсын. Ул татар теле, урыс телен, урыс теле, инглиз телен баетканлыгын дәлилләде, ул сөйләде шул турыда. Моя сестра, мой братның име, my sister, my brother дән ясалганлыгын дәлилләде. Инде хәзер ана телебез мәйданында булган хәл-әхвалларга күчәйек. Татар теленең бөтен дөнья телләренә уңай йогынтысы диссертациямнән кайбер үрнәкләр, өлгеләр вә дәхи мисаллар китерик. Мин сүзе борынгы татар телендә бән, бән дип, мән дип кулланылган. Хан кызы, ач ишегең, мән керәем, сәнең йөзне нурлы диләр, мән күрәемнән ишетелеп тора инде. Име, шуннан соң инде спортсмен килеп чыга. Ягъни мин спортчы дигән сүз. Шуннан соң инде бизнесмен, акча, мал урлаудан бизмәсмен дигәннән алынган. Шоумен, мин шау-шу куптаручы дигән сүз, сәхнәдә шау-шу куптарып, акча керү дигәнне аңлата торган сүз. Караокены карап укы дип беләсез бит. Әлбәттә шулай. Ризалык белдерү, раслау, шатлану татарларда нинди сүз белән аңлатыла әле? Әйе, ие, дөрес, дөрес, әйе. Әйе, әйе сүзе инглизгә yes, о yes булып кергән. Аннан ул урыска күчкән, есть булган. Менә инде хәзер менә сексның тамырында татар сүзе ятканы турында сөйләп тә тормыйм. Ә менә ышаныч сүзе бик күп телләрне баеткан. Татарның ышаныч сүзе бөтен телләрдә дә бар. У него есть шанс попасть в институт дигәндә, аның институтка керергә ышанычы бар дибез. Бәлки башкорттан алганнар, ышаныч бит. Алман, немец теле белән татар теле почти бер тамырдан чыккан кардәш телләр. Бөтен Европа тәрҗемәче кәлимәсен translator ди. Бары тик немецлар генә аны дилмачтыр ди. Колагыгыз тордымы? Дилмачтыр, телмачтыр дигән сүз. Тел остасы, тәрҗемәче, тылмач, татарга тылмач кирәк түгел, әйтемен яхшы беләсез. Мач китерүче, оста дигән сүз. Немецтә дә бар киндер сүзе. Татарда да бар киндер сүзе, беләсез. Немецтә баланы аңлата, татарда киндер штан дигән гыйбарә бар. Әле аның такмагы да бар. Киндер штан билдә тормый, боллап кадамасаң, шул штанны бүлләк иттем, ятларга карамасаң. Бала белән киндер штан арасы әллә ни ерак түгел бит инде. Немецтә дә бар hundert сүзе, татарда да бар ундүрт сүзе. Икесе дә санны аңлата. Тик немецчә hundert 100, ә ундүрт татарча четырнадцать дигән сүз. Гомер буе авыр михнәттән чиккән олы яшьтәге кешенең куллары, бил сөякләре муртая, укмашып, кәкрәеп ката. Муртайган агач дип без үзәге череп корыган агачка әйтәбез. Муртайган юкәнең уртасын чистартып, агачтан тәпән кисеп, баш-башын каплыйбыз, уртада кортлар кереп чыгып йөрер өчен ярып калдырабыз, бал кортларына оя ясыйбыз. Бу нәрсә дип атала? Умарта дип атала. Ягъни мурт агачтан эшләнгән әйбер дигән сүз. Шуннан килеп чыга инде умарта сүзе, ягъни мур сүзе ул үлемне аңлаткан. Клинический смерть дигәндә дә мөрт, мәрткә китү дип атала инде. Мәрткә китү, муртайган агач, муртайган куллар, мәрт, мур корыш сүзләре нигезендә үлем белән бәйләнгән. Шулай иттереп, урыс теленә кереп, безнең мурт агач сүзе морг, мәетханә. Смерть, мерть, мертвый, мертв, морить мух, чебеннәрне кыру, үтерү, мародер, кайберләре мәетләр, каберләрне, мәетләрне тараучы. Мур, московский уголовный розыск, ул да инде үлем белән бәйләнгән. Төрек телендә исә татар сүзләре бик күп. Мисалән, гомумән, без дерелдәп батып китә торган сазлык урыннарга батак, бат, баткак, баткаклык дибез. Төректә исә бу сүзне бездән алганнар да үзләренчә кулланганнар. Батак, батаклык диләр. Төрекчә белгәннәр бармы? Әлбәттә бар. Ерак Көнчыгышта Татар бугазы янында океанда бер су агымы бар. Бу японча Куросиво дип атала. Аның мәгънәсе татар теле аша җиңел аңлатыла, кара су. Чыннан да ул агым кара кучкыл һәм японнар аны кара су мәгънәсендә кулланалар. Мәсәлән, Русиягә хәзер әйләнеп кайтабыз инде. Гадәттә, Русиядә утын абзарларының капкасына өч хәрефле чын урыс сүзе язып куялар. Шушы язуга ышанып, кайбер хатыннар ашыгып абзар ишеген ачып җибәрә дә, абзар капкасына ясалган нәрсә урынында утын түмәрләрен күргәч, һуштан язалар икән. Кайберәүләр әйтә имеш, урыс теле башта татар теле хисабына баеган, аннан соң Италия сүзләре, аннан соң немец телләре хисабына баеган диләр. Һәм русның бер сүзе дә юк диләр. Юк, ялгышалар бу галимнәр. Соңгы фәнни эзләнүләр ачыклады ки, ул өч хәрефле сүз урысныкы булып чыкмады. Кытайныкы булып чыкты. Ул җыелыш дигән сүз икән. Ә җыелышның сүзенә име, менә аларның теге өч хәрефлесенә наны алдына куйсаң, име, ул иди-ка ты на общий собрание дигән сүз була. Ожас, Фәттах, Задорновлар гына түгел, минем башка шәкертләрем дә байтак. Иң сәләтле шәкертем сезнең арагызда бар микән, юкмы, әле үзе килмәгәндер инде. Разил Вәлиев ул. Ул әйбәт шәкерт минем. Ул тел өлкәсендә эшләгәнемдә минем ассистент булып бик күп уңышларга иреште. Мәсәлән, ул троллейбус сүзенең татардан алынганын раслады. Тыгын кешеләр арасында троллейбус, троллейбус дип имә кычкыра троллейбус килеп чыга икән. Трамвайга Разил Вәлиевнең табышы, трамвай, утрам, торам бит әле бай диде. Мерседеслар узып киткәндә, без фәкыйрь Батулла шулай басып тора да инде. Һей, Батулла, торасыңмы? Трамвай, трамвай әле, торам, трамвай көтеп торам. Бүгенге бәйрәмнәребез Алмазда минем шәкерт. Аның исеме Алмыш ханнан ук килә. Күп илләрне яулап алмыш батыр мәгънәсендә. Алмаз исә каты төкле. Балта, чүкеч белән генә ватып булмый торган асыл алмас таш. Әйе, алмазны кыйнадылар, мине дә кыйнаштырып карадылар, ләкин вата алмадылар икебезне дә инде. Шулай иттереп, мәсәлән, сез аны пеләш дип уйлыйсыз. Юк. Башы шәрә дип уйлыйсыз. Юк. Ул алмаз башлы, балкып тора торган башлы Алмаз Хәмзин булыр. Шәкертем булса да, эстрада сәхнәсенә мин аны аркам белән тартып менгезмәдем. Ул үзе татар сәхнәсенә пародия жанрын менгезгән кеше. Менә 70 яшьлек Алмаз утыра каршыбызда. Минем сиксәнемне узып, Нәкый Бакыйларның туксанына җитеп, Минем анам Мөкәрәмә кебек 102 яшендә сәламәт, тазан, таза куанычлы тормыш кичерсен. Амин. Докладым тәмам. Равил абый, рәхмәт. Бөтен юморыңны, мактау сүзләреңне әйтеп бетердең. Минем иҗат кичәсенә калдырмадың берсен дә инде. Табарбыз. Кадерле дусларым, бүгенге сәхнәдә яшьләр дә, өлкәннәр дә катнаша ала. Чөнки юмор һәммәбезнең дә уртак сөенече. Менә мин шушы минутта хәзер зур сәхнәнең соңгы магиканы Татарстанның халык артисты Рафаэль Сәхәбиевне чакырмасам, Алмаз Хәмзин үпкәләр иде. Рәхим ит, дустым. Күрмичә китте. Рафаэльне күрсәтергә генә алып чыктылар. Ходи туда-сюда. Интернет күрсәтә, юк, давай. Рафаэль Сахабиев, Алмаз Хәмзинең якташы. Әлбәттә, бүген программада җырлар инде гел Алмаз Хәмзинның авторлыгы булыр. Шуңа күрә каядыр ишек төбендә кемнәрдер безне саклап тормас, кул куйдырырга, авторский права нарушаете дип. Юкса безнең кайбер шагыйрьләребез хәзер үзенең җырын да юрган астына җырлый башладылар. Ну, Марсель Галиев кебекләр инде. Җырларга ярамый, публично, чөнки рөхсәте кирәк авторның. Ну, Алмазны кайчан уятып, кайчан бастырып җырлатсаң да, һәрвакыт үз җыры. Аның тамагы тук булыр, Алла бирсә, дөрес әйттеләр. Чөнки, беләсез, бу талант дигән әйбер борынгы Грециядә акча берәмлеге булган. Менә акыллы булган бит борынгы Греция халкы, әйеме? Талантлы кеше, акчалы кеше дип саналган. Шуңа күрә Хәмзин тегеләй дә, болай да талантлы, Аллага шөкер. Әйдә, утыр, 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 утыр. Юк, хөрмәт итү йөзеннән басып торам. Халык. Халык, рәхмәт. Кадерле туганнар, менә профессияләр күп булса да, кеше аптырап кала. Кем син? Менә кем? Менә Хәмзингә хәл бирсәң, Алмаз дустыма, кем син дисәң. Мин үземне бер сүз белән әйтә алам, әйтик. Ну, язучы. Хыялым да шул булды, буласым да килә. Ә менә син кем дип саныйсың үзеңне? Бер сүз белән. 70-кә җитеп. 70-кә җитеп, да, шактый эзләндең. Мин кем? Алмаз Хәмзин диярсез, минем туган көнемдә ап-ак күлмәк киярсез. Миңа инде 70, исә сиксәннәр җиде. Бүген сүзем үзем турында, ә язмышлар күке кулында. Ку-ку, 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 ку-ку. Берәү, икәү, өчәү, дүртәү, үәү, үәү, үчтеки, бишәү, алтау, җидәү, сигез, ыштан кидем, чүтеки, тугыз, ун, 11, 12, нәрсә саный ул күке, 13, 14, 15, 16, теге ыштан сүтелде, 17, 18, 19, ашаганыбыз сагыз, 20, 21-ләрдә мораль кодексы укыйбыз, 22, 23, армиядә без, имеш, 24, 25, иске ыштан шул килеш, 26, 27 гел урысча укыйбыз. 28, 29 бар белгәнем кукуруз, 30, 31, 32 кәңкәйде теге күке, 33, 34, 35 интектерде бит төлке, 36, 37 капитализм җиңде, 38, 39 ашыйбыз гел Анкл Бенс бит инде, 40, 41, 42 саный безнең гомерне, 43, 44, 45 инде ничәнче күке, санама күке, санама, Алмазга инде 70, тиле күкеләр илендә гомерләр үтеп китмеш. Соңгы күке әйтте, Сколько хотите, столько проглотите, диде. Алдады күке, алдады. Сине, мине, илне, Ходайны, шуңа күрә йота алмыйм учымдагы шушы бодайны. Мин кем? Алмаз Хәмзин диярсез, минем туган көнемдә ап-ак күлмәк киярсез. Миңа инде 70, исә сиксәннәр җиле. Соңгы сүзем сезнең турыда, ә язмышлар күке кулында. Ку-ку. Сыздырган кебек үтеп китте. Сыздырган кебек. Менә хәзер бит инде яшерен батырын түгел, яз айларында зур сайлаулар булырга тора илдә, әйеме? Син кайсыдыр бер байрак астына басарга тиеш буласың бит инде, әйеме? Бу позиция человека дип атала бугай инде. Ягъни дөньяга карашың. Ә бит уйланырлык нәрсә бар. Җиде-сигез байрак астына басарга туры килә. Һәммәсенең байрагы бар инде. Синең менә бу дөньяга карашың ничек булыр март аенда? Җиңел сорау түгел, әлбәттә. Ләкин менә шушын сәхнә алдына чыгасың икән, әгәр дә син язучы икән, әгәр дә шагыйрь икән, әгәр дә син инде хөкүмәт кешесе, барыбер синең үз барлык кешенең дә булырга тиеш үз позициясе. Ул сездә бар ул. Мин әйтәчәк, менә хәзер сөйләячәк позиция сезнең күңелегезгә салынып куелган ул. Куелган. Ләкин сез аны монда чыгып, мин инде артист, язучы буларак монда чыгып сезгә сөйлим. Һәркем, әлбәттә, мин сөйләгәннән соң үз позициясен булдырыр, ныгытып кешеләргә, ныгытып менә чәчрәп чыгып сөйләрлек позициясен, позициясен әзерләп куярга тиештер дип уйлыйм мин. Үз кирелеген, ягъни мәсәлән. Үз кирелеге, һәр кешенең үз киресе бар бит, әйе бит. Ул дөрес юнәлештәге киреме ул, ул тискәреме, анысы әйбәт кирелекме, алар барысы да бар, һәммәбездә дә бар. Ләкин мин үземнең кирелегемне, үземнең позицияне сезгә сөйләп бирәсем килә. Рәхмәт дисәм, әйтер кешем юк, әйтсәм генә әти-әнигә, алар мине дөньяга тудырган, ник тудырган һәм нигә, шул турыда сөйлим мин менә. Бер җәмгыять мине үз итмәде. Бер хәким дә кочып үпмәде. Кемгә куеп сөйлим башкаемны, Моң-зарымны, сагыш-үпкәмне? Гомер буе шуышырга язган, очар өчен канат бирмәгән, сөзәр өчен генә мөгез куйган ахры миңа Ходай Тәгаләм. Чагар өчен тел кигерткән миңа, тик сүземне зәһәр итмәгән, агу түгел, бал чыгара белгән телем әле дә минем кипмәгән. Күзләрем дә минем бүтән төсле. Ак дисәләр, күрәм караны. Кара төсләр ак булмый бит инде, ник аларча әйтим мин аны? Мин яратам горур басып йөреп, бәреп кереп түргә узуны. Мин хөр күрәм дөреслекне әйтеп, егетләрчә фикер язуны. Юк, әйтсеннәр, алай йөрмә диеп, тәртә ватып, арба җимереп, рәхәт мәллә яшәү, комод киеп, мүкләк сыер кебек җигелеп. Юк, әйтсеннәр, акыл өйрәтсеннәр, җә син шулай нәрсә кырдың дип, мин әйтермен туры сүзем белән, вөҗданымны саклап калдым дип. Юк, әйтсеннәр, күп күрәсең диеп, күрәбез шул, сукыр түгел лә, нигә ничек газиз халкыбызның күзләреннән яше түгелә. Без әйтәбез башка төсле итеп, бәхет түгел итү хакимлек, хаким булып үз халкыңның бәхете булмау бик зур фәкыйрьлек. Без әйтәбез башка төсле итеп, без ут янарбыз да сүнәрбез, без шуышкан инде шуышырбыз, ә сез менә безсез нишләрсез? Сез очарсыз биек болытларга, һаваланып күктә йөрерсез, ни кыланып йөрсәгез дә өстә барыбер кайтып гүргә керерсез. Рәхмәт дисәм әйтер кешем юк, исән түгел әти-әни дә. Бу сүзләрне хуплый алырдай ярый сез бар әле, әлегә. Дусларым, минем дә сезгә әле кул чабасы килә, ләкин кулда микрофон булганда сугарга ярамый, шуңа күрә инде түзеп торам көчкә. Барыбер менә бу төшенке шигырьләр сиңа бик килешми, чөнки синең имидж башка, син бит инде халыкка юморист буларак танылган. Шуңа күрә бу безнең депрессияне көчәйтмәсен. Әйдә, үзең, үзең булып кал әле, әйдә, әйдә. Бу елмайт халыкны. Гәрчә халык елмайту, көлдерү бик авыр хәзер. Һаман таныштырабыз инде. Җырлар аша да таныштырып була. Күзләремә карамагыз, йөрәгемдә ут яна. Салкын сулар эчеп чыктым, түзәм тик шуңа гына. Алгы рәтләрдәге кызлар мине инде күрделәр. Арткы рәттәгеләр дә якынрак килсеннәр. Таныш булыйк, исемем Алмаз, каушадым бугай бераз. Бездә кызлар шундый матур, мактарга сүзләр бик аз. Бездә кызлар әйтерсең дә кызарып пешкән балан, ояты башы табалгамадык, кар быеклардай булган. Бездә кызлар әйтерсең дә кызарып пешкән балан, ояты башы табалгамадык, кар быеклардай булган. Бездә кызлар, менә дигән бездә кызлар. Ялгыйсың бәгырькәй, чигү чигәсеңмени? Барып үттем синдә генә, читтә үтәрсеңмени? Ай яктысында очраттым, шул минутта ошаттым. Ай яктысы юл яктыртыр, әйдә иртәм озаттыр. Таныш булыйк, исемем Алмаз, каушадым бугай бераз. Бездә кызлар шундый матур, мактарга сүзләр бик аз. Бездә кызлар әйтерсең дә кызарып пешкән балан, ояты башы тапкыламам, кар быеклардай булган. Бездә кызлар әйтерсең дә кызарып пешкән балан, ояты башы тапкыламам, кар быеклардай булган. Сүз башласам, сүз әйтә алмыйм, очрашканда кызарам. Яратып сөюләремне бик җыр аша тапшырам. Оялчан булып туганмын, күрәсез бит үзегез. Шуңа күрә монда менеп мине кочып үбегез. Таныш булыйк, исемем Алмаз, каушадым бугай бераз. Бездә кызлар шундый матур, мактарга сүзләр бик аз. Бездә кызлар әйтерсең дә кызарып пешкән балан, ояты башы табалгаман, кар быеклардай булган. Бездә кызлар әйтерсең дә кызарып пешкән балан, Кадерле дусларым, дөньяда бит әле гел иҗат кына түгел, ә шәхси тормыш та бар име. Без әгәр дә бүген хәзер шушы кадәр зал тулып килгән халыкка хәзер Алмаз Хәмзин мәхәббәткә ничегрәк карый икән? Гомумән, аның өчен мәхәббәт беренче микән, әллә теге Фатих Хәснинең 80 яшькә җиткәч, бөтенләй кирәге юк икән ул хатын-кызның, вакыт әрәм итмәгез дигән яшькә җиттең микән син? Менә син шушыны ачыклап салсаң ди. Һәм учти, алдагы рәттә безнең почетлы президиум бик саран кул чаба, алар кул чабырлык итеп сөйлә. Карап торалар. Тагын нишләделәр икән дип. Мәхәббәт темасы синең тема инде ул, конечно. Ну, минем иҗат кичәсе түгел, Батулла докладын укып бетерде. Үзен саклый, үзен саклый. Ярар, ярар, бер шигырь менә монда, әйе, чыннан да, бу шигырьне сөйләргә бер менә үтешкә барам мин. Хәзер бер кыз таптым, дәйме, шуңа сөйлим мин. Подходишь, подходишь. Скандал чыгарманда. Ни дип әйтим, рәхмәт яратуың өчен миндә егетне. Миңа инде 70, иң беренче күргән идем 18-дә синең кебекне. Өч балам бар, иң кечесе синең яшьтә, син дә бик матур. Хатыным да кайнар кочагында бик күп еллар әле йоклатыр. Гаиләм тату, тормыш җайлы, миңа бүтән берни кирәкми. Миңа бәлки берни кирәкми дә, мин кирәкләр җирдә сирәкме? Ах, мин җүләр, ах, мин надан, бәлки ахмак, бәлки гаепсез. Күпме газап чиктем яшьлегемдә, күпме сөю калды җавапсыз. Әллә инде мине яраталар, нинди бәхет, өнме, төшме бу? Исән килеш фани дөньяларда, җәннәтләрдә йөргән төсле бу. Күзен алмый карап торма миңа, мин карт инде сиңа дим. Йөрәккәем кайчак, шаяртасың бит, мәрхүм, шаяртасың бит, дип язып куйдым. Менә шулай кул чабып. Рәхмәт. Әйдә, эш урынына кайт. Кайт монда. Зарар йөрмә диген. Җырың вакыт әрәм итеп. Бөтенләй кирәге юк хатын-кызның. Әйе. Хатынның кирәге бар. Кадер туганнарым, утырып тор әз генә, ял итәйек бит әле син бүген биисләрең күп. Банкет буладыр ич инде. Ни, кадерле дуслар, менә Алмаз Хамзин ул гомумән әйткәндә үзенең кайчан туганын хәзер белми дә бугай, бутап та бетерде бугай инде. Чөнки иҗат кичәләре бер-бер артлы бара, ә ул дөресен әйткәндә туган көнгә туры килергә тиеш иде. Ләкин моның бер хикмәте бар. Менә ул хәзер өенә кайта да хезмәт кенәгәсен актарып утыра. Тәк, кайда эшләдем әле мин? Кайда эшләдем? Кайда булачак әле мин юбилей кичәләре? Иң беренче булып саз ансамбленә килгән чагын хәтерләде дә, Восстание урамындагы китапханәдә аның саз төркеменнән исән калган әби-бабайлар чакырып иҗат кичәсе үткәрделәр, беренче бүген. Аннан соң берзаман хәзер искә төшерделәр моны, китапханәдә эшләгәнлеген. Әһә, анда иҗат кичәсе үткәрде. Төрле хезмәт кенәгәсен актарып утыра ул хәзер инде. Кайда юбилей кичәсе буласын үзенең белеп тора алдан. Түбән Камада менә өч көн рәттән бәйрәм ясап җөрде ул егет. Шул дәрәҗәдә аны көтеп торалар бөтенесе, шаккаткыч. Әле ул филармониядә эшләп алды, анда да хезмәт кенәгәсенә язылган, анда да булыр иҗат кичәсе, Алла бирсә. Һәм менә бүген Язучылар союзында булу да тикмә түгел, чөнки ул монда да эшләп алды. Әле хәзер дә эшләп йөрми микән, бу арада әзрәк талант артты аның кесәсендә. Шуңа күрә бүген без шушы залның хуҗаларына сүз бирмәсәк, Иҗат кичәсе дөрес булмас иде. Һәм мин Татарстан Язучылар оешмасының председатель урынбасары, шагыйребез Рәмис Әймәтовны сәхнәгә чакырам. Килешә инде үзеңә чәчәк килешә. Кара син моны. Мондый матур чәчәк букеты бик сирәк алабыз без кешесенә күрә. Алмаз абыйны шуның кадәр хөрмәт итәбез. Менә Расыйх Харисович иң матурын сайлап алдым, ди. Әйе. Хәерле көн, хөрмәтле Алмаз Наилович. Бит теге чиновниклар Алмазга бер дә килешми алай, шулай бит. Басым ясама, Наил иш, Наил эш дип язма. Налеевич диләр аңа, Налеевич. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Язучылар берлегенең Тукай клубының даими тамашачылары! Сез, без сезне бүгенге залда күрүебезгә бик шатбыз. Менә соңгы көннәрдә Алмаз Хәмзиннең дөньясы белән яшәп алырга туры килде. Дөресрәге, аның туган якларында булып кайттым. Аның туган авылы Түбән Кама районының Ташлык авылы мәдәният сараенда һәм Түбән Каманың үзендә зур мәдәният сараенда Алмаз Хәмзинның юбилей чаралары булып узды. Менә әйтәләр бит, язучыны син энәсеннән җебенә кадәр аның белергә теләсәң, аның туган якларын барып күр, диләр. Ниһаять, мин күрдем. Баксаң, ул авылда безнең Разил Вәлиев та туып үскән икән, ул авылда Зөлфәт Хәким дә туып үскән икән. Мәйтәм, сәбәбе нәрсәдә соң әлеге авылның? Баксаң, әлеге авылның табигате бик матур икән. Ул чишмәләргә бай. Менә шундый һәм нәрсәгә игътибар иттем, ул авылның урамнары бик төзек. Мәдәният сараеның төзеклекләре, мәктәпләренә кердек, андый мәктәпләр безнең шәһәр үзәкләрендә дә бик сирәк була. Балалар бакчасы ул иң соңгы проектлар нигезендә эшләнгән балалар бакчасы. Менә шундый төзек авылдан төзек күңелле, иманлы күңелле шәхесләр үсеп чыккан һәм иманлы шәхесләр Халык яратып кабул иткә итә торган әсәрләр иҗат иткәннәр. Менә шуңа күрә дә Разил Вәлиевларның да, Алмаз Хәмзиннарның да, Зөлфәт Хәкимнәрнең дә иҗатларын безнең татар халкы бик яратып кабул итте. Алмаз Хәмзин күпкырлы шәхес, дидек инде без. Менә бер мәзәктәге кебек, болай дип әйтсәләр, анда иҗат кешеләрен җыеп, иң талантлы юмористлар уң якка, Иң талантлы шагыйрьләр сул якка, иң талантлы сатириклар уң якка яки иң талантлы режиссерлар сул якка китегез дисәләр, мөгаен, Алмаз нәкъ менә мәзәктә кебек үзәктә басып калыр иде. Һәм әйтер иде, мне разрываться, что ли? Чынлап та. Ә инде менә Язучылар берлеге өчен Алмаз Хәмзин безгә язучы-сатирик буларак, прозаик буларак, бик күп җырлар авторы буларак кадерле. Аның менә яңа гына Татарстан китап нәшриятында Бармагыңнан үбәр идем дигән повестьлар, хикәяләр җыентыгы дөнья күрде. Шулай ук менә Казан утлары журналында даими аның бәяннары чыгып чыгып басылып тора. Алмаз ул күбрәк үзенең дөньясын, шушы артистлар дөньясын, иҗат кешеләренең дөньясын, үзе белгән дөньяны күбрәк чагылдырырга тырыша. Һәм аның әсәрләре шуның кадәр дә әсәрләрнең теле гади, аларны рәхәтләнеп укыйсың. Ул ниндидер тирән образлар, метафоралар белән дә чуарламый әсәрләрен. Күрәсең, Монсы да Алмазның менә халыктан аерылма, аерылмаганлыгыннан килә торгандыр. Ул һәрдаим халык арасында, халыкка нәрсә кирәк, ул шуны белә, тоя һәм әсәрләрен дә менә шушы халык кабул итердәй итеп иҗат итә. Алмаз Хәмзинне әтисе аны колхоз председателе итәргә хыяллана. Башта авыл хуҗалык институтына кертә, Алмаз ан... Алмаз Хәмзин аны да ташлый, күңеленә ятмый. Ул төзе, архитектор, төзүчеләр институтына керә, аны да ташлый. Әй, анда да укый алмый. Менә шушы бала чактан күңеленә салынган иҗат уты, сәнгатькә тартылу, сәхнәгә тартылу аны Менә бүгенге көнгә киткереп, китереп җиткерде дә инде. Алмаз абый, без сине чын күңелдән юбилеең белән котлыйбыз. Һәм менә сезгә э, Язучылар берлегенең рәхмәт хатын тапшырабыз. Сез аны кайткач, төннәр буе күз яшьләрегезне агызып укырсыз. Сертификат Инде моны эләргә өйдә кайсы, нинди стена табырга икәнен дип аптырап торам. Урын юк. Табылыр, Алмаз абый. Бүлмәң, бүлмәң кечкенәме, әллә грамоталарың күпме? Әйе, менә әгәр дә Алмаз Хәмзин иҗатына багышланган фәнни-гамәли конференция оештырырга туры килсә, мөгаен анда Алмаз Хәмзин иҗатында Тукайның сатирасының дәвамчылыгы дигән тема да булмый калмас иде. Һәм менә без шуны истә, искә алып, Алмаз Хәмзингә Габдулла Тукайның энциклопедиясен бүләк итәргә булдык. Әйе. Рәхмәт, рәхмәт, Алмаз абый, бик зур. Әйе, менә ни, менә Алмаз абый белән баргач, Түбән Камага мин юри генә җырлаган идем. Алмаз абый тыңлады да, Рәмис, үзеңнең концертларыма антураж итеп алачакмын, диде. Һәм менә сезгә үземнең сүзләргә иҗат иткән берәр җырны да минем башкаруымны сорады инде, музыкаль тәбрикләү итеп. Менә, әйе, менә мин Алмаз абый артыннан ияреп, мин дә шундый күпкырлылыкка омтыла башладым. Алмаз абый, утырыгыз. Син минем җанымның яртысы, Аскар Усманов музыкасы. Таныдыгызмы? Әйдәгез бергәләп җырлыйбыз. Син минем җанымның яртысы, Яшисең йөрәгем түрендә. Нур сибеп барасы юлыма, Балкыйсың күңелем күгендә. Мин сине гомерем буена Ышыклап барырмын җилләрдән. Өзелсә барасы юлларым, Үрермен мин күпер гөлләрдән. Мин сине гомерем буена Ышыклап барырмын җилләрдән. Өзелсә барасы юлларым, Үрермен мин күпер гөлләрдән. Без икәү аерылмас пар канат, Беркем дә керә алмас арага. Хәсрәтне бүләрбез икегә, Чит-ятлар кысалса ярага. Мин сине гомерем буена Ышыклап барырмын җилләрдән. Өзелсә барасы юлларым, Үрермен мин күпер гөлләрдән. Дөнья бу бармый ул гел тигез, Шатлык бар тормышта, кайгы бар. Ал кояш булып мин балкырмын, Күгеңне капласа болытлар. Мин сине гомерем буена Ышыклап барырмын җилләрдән. Өзелсә барасы юлларым, Үрермен мин күпер гөлләрдән. Мин сине гомерем буена Ышыклап барырмын җилләрдән. Өзелсә барасы юлларым, Үрермен мин күпер гөлләрдән. Өзелсә барасы юлларым, Үрермен мин күпер гөлләрдән. Үрермен мин күпер гөлләрдән. Алмаз Хамзин һәм Камил Кәримов. Булды диде. Булды диде, чөнки аның иҗат кичәсе әзерләнә генә. Алла бирсә, аны да барып та уздырып килербез кичәсен. Кичә бозарга без оста. Кадерле дусларым, утырып җал, җал, әле син бүген кирәк. Менә монда килгән һәрбер кунакларга да инде сүз биреп тә бетереп булмас. Син дә үпкәләмәсең, кунаклар да үпкәләмәс, ләкин почетлы президиум белән таныштырып үтәсем килә. Менә безнең иң кырыйда җаваплы кешебез, Ике Алмаз дигән төркем оештырдылар алар. Алар хәзер мәктәпләрдән, очрашулардан кайтып кергәннәре юк. Ике язучы, Алмаз Гыймадиев безнең менә дустыбыз. Әйе, мәңгелек иҗат кешесе. Казан утлары журналында җаваплы секретары булып ничә ел бергә эшләп калдык без аның белән. Киләм әкрен генә, киләм Равил абый. Әйе. Менә аның янында Фирдәүс Зариф, ни машина бар микән барырга ди, бармаса җәяү барам ди, Алмаз Хамзинга барам ди. Мондый фанатиклар да кирәк. Мирас журналының вәкиле булып тора. Әнәс Хәсәнович инде, инде моны кайчан була дип безгә, кайда була, ничек була дип Гел әле киләсе юбилейларга да Әнәс Хәсәнович барырбыз, Алла бирсә. Филармониядә очрашабыз 16 көнне. Инде Госман Гомәр шушы Алмаз Хамзин, ну, Казан утларында эшләде Равил абый. Бик алдык бит яратып, әйеме? Пропаганда бүлегенә иң кирәкле кеше дип Равил Фәйзуллин чакырды, эшләдек. Шуннан карыйм, мин дә бит малай төшеп калган кеше түгел. Икебез бергә эшләргә кирәк хәзер бер редакциядә. Мин әйтәм, миңа булмый. Бу булган җирдә миңа авторитет юк. Әкрен генә төшеп, Чаян журналы белән киңәштем, сөйләштем. Редактор моны эшкә чакырды. Чаян журналында эшли хәзер. Ләкин Равил Фәйзуллин аны мәктәбен үткәрде шушы Казан утлары журналында һәм безнең Госман Гомәр юмор яза башлады. Алмаз Хамзин Чаян да эшләде. Хәзер менә әй басып үзеңне күрсәт, гәүдәңне күрсәт дип әйтәсе килгән. Урындыкка басып китә. Алай син теге Басып торган шикелле дә тоелмадың, утырган хәтле булып. Әй, ул миңа бик матур китабын күтәреп керде бер көнне, шундый калын, шундый матур китап алып Чия килгән. чебенеме? Ә? Чия чебене. Юк, ансы түгел, бөтенләй шәп, аһа, Даһилар мөнбәре дигән күтәреп менде шуны. Хәзер әйтәм, аһа, шул китап күрде, нәрсә әйтер икән дим, әйтәм, үпкәләмисеңме дидем инде, юк диде, аһа, мин әйтәм, Госман Гомәрнең китабы үзенә караганда зуррак та һәм кыйбатрак та чыккан. Дусларым, үпкәли торган кешеләр монда килмәс иде инде, алар белгәндер инде кая килгәнен. Менә ул йөргән саен шулай безне дә кемә кеше кирәкме биреп тора инде. Безнең Тәлгать абый. Тәлгать абыйны профессор дисәк тә әз булыр идеме, ләкин әдәбиятта, иҗатта, гыйльмияттә әйе бит. Аның үзенең карашы булды һәм юмор кичәсенә килүе үзе бер юмор кебек инде. Рәхмәт, рәхмәт. Батулланы әйттек инде, хәзер менә кайчан бетә, үзе сөйләп бетерде дә хәл юморын, кайчан бетә инде бу дип утыра, таягын чыгып бу юлга борган ул димәк. Әле бетми. Банкет көтә. Банка һәм ит әзер анда, Алла бирсә. Инде без сезнең белән таныштырырбыз. Исемегез бик матур Галиябану, котларбыз инде. Менә Фәйрүзә Мөслимова шагыйрәбез. Ул бик җитди шагыйрә һәм шуңа күрә Алмаз Хәмзинга нидер мөнәсәбәтен белдерү. Димәк, киләчәктә Фәйрүзә үзе дә юмор язар кебек, чөнки Актаныштан чыккан кеше көр күңелле була ул. Ул юморсыз яши алмый торган була. Равил абый Фәйзуллинны әйттем инде. Менә ул үстергән кадр дип әйтә алам, чөнки Казан утларында эшли башлаганнан соң прозага күчте һәм андый прозаны без ни өчендер моңарчы язмаганбыз. Ул сәнгать кешеләре турында махсус һәм ул аны әле ул дәвам итәр дип уйлыйм. Сәнгать дөньясы чиксез дәрья безнең татарда. Инде Наил кем Наил әфәнде, сезгә дә барып җитәрбез дибез, чөнки аның хезмәт кенәгәсендә китапханәдә эшләде дигән, ул сезнең чордагы булырга тиеш, язма бар, күрдем. Димәк, китапханәдә банкет, ай, банкет дим инде, иҗат кичәсенең китапханәдә башлануы да тикмәгә түгел. Вахит Имамов бүген мәгълүмат көтеп тора, чөнки инде җомга саны Җомга санына өлгертергә ди, материал ди, аерым сөйләштерербез. Һәм хәзер мин сүзне Бөтендөнья татар конгрессы исеменнән Татарстанның атказанган эшлекле, сәнгать эшлеклесе, шагыйрәбез Шәмсия Җиһангировага бирәм. Хәерле кич, кадерле милләттәшләр. Мин инде, әйтәм, почетлы президиумда утырмагач, икенче рәт белән таныштырмыйлар дигән идем. Камил Кәримов әйтмешли, безне болай да беләләр дип утыра идем. Миңа әйттеләр, дустыңны котлап кил әле дигәч, мин бик рәхәтләнеп риза булдым, Алмаз. Инде мин синең дусларыңның исемлегендә бардырмы, юктырмы, анысын әйтә алмыйм. Әмма иң тәти күлмәгемне киеп килдем, чөнки бүләк бик затлы. Чыннан да менә кешедә бер булганнан бар да була дисәләр дә, кайсысыдыр аксый кешенең талантының. Ул бер генә өлкәне ала да, шул өлкәне матур иттереп үстерә. Әмма Алмаз турында сүз барганда, монда бик күп әйтелде инде. Кайсы өлкәне алсаң да, ул бөтенесен дә җиренә җиткереп эшли. Мин аның чыннан да Саз ансамблендә әле солист булып эшләгәндә Бер ян егетләре дигән дип затлы итеп башкарган җыры безнең радио фондында бүген дә кадерле ядкяр итеп саклана. Һәм кайсы өлкәне алсаң да, инде Хәерле иртә программасын 23 ел мәрхүм Ирек абый белән без бергәләп алып бардык. Һәм һәр Хәерле иртә саен диярлек Алмазның юморыннан башка без яши дә алмадык. Аның үзен дә бик күп мәртәбәләр кунак итеп чакырдык. Һәм аны Рәсәйдә генә түгел, бөтен дөньяда милләттәшләребез генә түгел, башка милләтләр дә белә дисәм, бу сүздә бер дә хилафлык булмас, чөнки ул үзенең иҗаты белән безнең халкыбызны дөньяга да таныта. Бу бик зур нәрсә. Аңа Ходай Тәгалә сөйкемлелек биргән, зур талант өстенә. Һәм бүләккә чират җиткәндер. Инде монда бусын өйгә кайткач укырсың, стенаңда урын табылырмы, юкмы, әмма менә бу затлы бүләккә стенаңда урын табылыр димен. Бу бүләкне бик сирәк кешеләргә генә бирәләр. Теге Рәмис әйтте бит, мондый чәчәкне сирәк кешегә генә бирәбез дип. Бу менә шундый, үзең алып күрсәтсәң дә була. Йөри әле ул. Йөри бит әле ул. Тотып, әле тот әле. Тукае йөриме, сәгате йөриме? Менә монда Тукайның сүзләре язылган, Тукайның сурәте төшкән. Халык зур ул, көчле ул, моңлы ул, әдип ул, шагыйрь ул. Инде чыннан да бүләк затлы. Монда синең диварыңда, фатирыңның диварында бу сәгатькә урын табылыр димен, һәм ул синең йокы бүлмәңдә булыр. Ул сиңа гомереңне синең санап торсын һәм йөзгә кадәр санасын, бер туктамыйча, һәм инде йөзде, йөзгә саналганнан соң тагын күз күрер, тагын икенче сәгать алып килербез, Аллаһы бирсә. Батарейкасы бетә аның. Инде менә Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесе Ринат Зиннур улы Закиров менә шушындый затлы бүләк бирде һәм без сине Бөтендөнья татарлары исеменнән шушы күркәм юбилеең белән котлыйбыз. Һәм мин бармактан үбүнең нәрсә икәнен белмим, мин үзем теге күзләреңнән Күзләреңнән үбәсем килгән иде, дип язгач, күздән үбергә ярамый дигәннәр, рөхсәт итек күзләреңнән үбеп, сәхнәдән төшеп китәргә. Бүген. Бу бит оригинал булды. Әле күздән үпкән кеше юк иде. Бу турыда язырмын мин, мөгаен. Язганнар инде. Җөрәгеңнән үбәрем, күренми шул җөрәк дигән, анысын да үбәр әле, ирек бирсәң. Молодец, Шәмсия, үстердең егетне. Алып куй бүләкләрне. Ә юк, алып куям үзем. Үзем алып куям. Юк, анда чыгарсаң югала ул. Шулаймы? Әллә югалганы бар? Юк. Монда беркем югалмый хәтта. Инде Аллага шөкер, беркем дә югалганы юк язучылар оешмасыннан. Шуңа күрә әйбер түгел. Инде болай. Барыбер кунакларны рәттән чыгарып бетерсәк, кызыгы калмас дим. Менә бер телеграмма укып аласы килә. Әле генә килде. Чын мәгънәсендә телеграмма. Менә ул, әлбәттә, русча язылган, ләкин мин аның татарчасын укыйм. Казан шәһәренең мәдәният өлкәсен үстерүдә зур өлеш керткән һәм күп еллык намуслы хезмәте өчен Хәмзин Алмаз Наил улы Казан шәһәре башкарма комитеты мәдәният идарәсенең Мактау грамотасы белән бүләкләнә. Абзалов. Бу әле яңа гына кул куелган бит. Шуңа күрә син моны әнә иң өстенә куй бүләкләрнең. Бу зур бүләк дип саный. Кул чабып, рәхмәт әйтик синең өчен дә. Инде бу сөенечтән, бу сөенечтән миңа калса син әле хәтта җырлап та җибәрәсең. Кайтырбыз, наверное, Камил. Сине көтәм, яме? Моны бик матур әле батарейкасы. Эконом итәсең шунда да. Эй, баеган саен саранлаша кеше билгеле. Элек җыр саен батарея алыштырасың. Ә хәзер юк. Мин ничек? Эй, гармун! Яшьлек юлдашым. Ә син беләсеңме бүген үзеңә 65 яшь тулганын? Әтием сине миңа 5 яшь тулган көнне юбилеема бүләк иткән иде. Үземә алып бирмәделәр, мә улым уйна диде. Менә хәзер сиңа 65, Миңа 70 нәрсә, отмечать итә белмим. Мин гомергә эндәшмәдем, шул эндәшмәвем белән акыллы булып калдым да. Ә мин Малтун җүләр Хәмзин һәрвакыт дөресен сөйләп, туры әйткән туганына ярамаган дигәндәй бер нәрсәсез калдым. Болай булса пенсия дә бирмәсләр әле. Шул дөньялар үзгәреп китсә генә инде. Менә мин сиңа бер нәрсә әйтәм, синең, конечно, теге атаклы Гармунчы Кирам Сатиев кулыннан уйнар аласың килгәндер. Ну, килеп чыкмады, Балтун Хәмзингә генә калды. Ну, шулай да без синең белән сынатмадык. Авыл халкы Алмаз, син булганда авыл моңга күмелеп тора иде, диләр. Иренмидек без синең белән урамнар әйләнергә. Әй, мин сиңа әйтүем, Сабан туйларында яшьләрне ярыштыра-ярыштыра биетүләр, ул печән өсләрендә тургай тавышларына кушылып гармун сайратулар, беренче мәхәббәт. Беренче хисләрне син генә беләсең, гармуным. Бергә булган кичләр, без кичергән хисләр. Яшь чакта типтерә идек теге твич чарльстоннарны. Джон в Америке родился, Джон в Америке рос, Джон в Америке женился, Джон в Америке подох. Армиягә киткәч тә соңыннан урысларны чәчтереп ыргыта идек. Путь далек у нас с тобою, веселей, солдат, гляди, вьется, вьется фронт. Бу гражданка түгел, армия түгел, бу гражданка. Армиядән кайткач, байтак буйдак булып йөрергә туры килде. Күрше Фәхрази кызы Нурдидә шул гармуныңа гына өйләнерсең инде, карталаша ди. Мин үземнең фермада үгезләр карап атрофироваться иткән. Әтием гармун алып бирә, артист булмассың дигән, менә булдым инде. Үзем дә булмам дигән. Менә шул кечкенә чакта әллә каян гына теге бакчама тикләп маташканда Әлфия Абзалова килеп чыгып, башымнан сыйпап үтүеме? Әллә студент елларымда Илһам Шакировның бу малайдан рәт чыгарга может дигән ягымлы сүзләреннән соң менә сәхнәдә тинтерәп йөрим. Шулар артына басып гармунда уйнармын дигән идем. Булмады Кирам Сатиев булып. Булмады Кирамша булып. Казанга килгәч йөргән Ранияне дә беләсең син. 10 ел да йөрмәдек, гармуныңа сәлам әйт диде дә кияүгә чыктым. Менә хәзер өйләндем. Хатын, балалар. Җырлар язабыз. Әле бер көнне теге күрше Фәхрази кызы Нурдидә шылтырата. Теге кил син, кил син, үзең кил. Яратам шуны бел дигән җырның сүзләрен кемгә багышлап яздың ди. Әйтәм сиңа. Елады да җибәрде. Раниягә дә сиңа диде. Хатынга да. Җылыйлар. Үкереп җылыйлар. Менә шулай гармун. Менә синең юбилей уңаенда менә минем кодрәтемнән килсә, мин сиңа Алмазның алмазный народный гармоны дигән мактаулы исем бирер идем. Син шуңа риза булыр идеңме, ә? Нигә эндәшмисең? Менә халык хуплап кул чаба. Алмаз Хәмзин үзе турында үзе. Менә тагын көзләр җитте. Менә тагын яфрак коела. Салкын көзнең сары төсе. Сагыш сала күңел быела. Кайдан сине эзлим микән? Кошлар белән китим микән? Иңнәремдә талмас җилкән, юлларымда сары чирәм. Кил син, кил син, үзең кил яратам, шуны бел. Кил син, кил син, үзең кил. Әлегә соң түгел. Кил син, кил син, үзең кил яратам, шуны бел. Кил син, кил син, үзең кил. Әлегә соң түгел. Көзге тойгы салкын җилләр Өшегәнме әллә быелы? Син Яшәгәч яшим инде, Күңел белән сиңа сыенып. Килсин, килсин, үзең кил, яратам, шуны бел. Килсин, килсин, үзең кил, әлегә соң түгел. Тәрәзәдән карыйм тышка, Көч җыена тагын кышка. Күңелемне ялга баглыйм, Быелгы көз үтәр бушка. Килсин, килсин, үзең кил, яратам, шуны бел. Килсин, килсин, үзең кил, әлегә соң түгел. Килсин, килсин, үзең кил, яратам, шуны бел. Килсин, килсин, үзең кил, әлегә соң түгел. Килсин, килсин, үзең кил, әлегә соң түгел. Алмаз Хәмзин үзе. Кунаклар пышылдаша торсын, без әкрен генә алып барыйк. Әйе бит, рәхмәт сезгә. Сез беләсез бугай бер-берегезне бик күптән, әйеме? Рәхмәт. Тегендә чыккалап та бирегез. Чыгып, чыгып, рәхмәт. Сиңа ярамый безгә андый баллы әйберләр. Ярар. Кадерле туганнарым, инде барыбер монда бер генә кеше дә очраклы түгел. Кемдер аны тыңларга килгән, кемдер аны белеп килгән һәм кемдер үзе дә сатирик әсәрләр язган кеше буларак та килгән. Шулай бит, Әгәт абый? Сезнең бит сатирик повесть бар, шуңа күрә ниндидер уртаклык бар сезнең. Менә карап тора, гади генә мәктәп баласы кебек утыра Алмаз Хәмзин алдында оялып, шушындый зур кеше, әйме, фәннәр докторы, профессор, язучыбыз. Инде нинди генә фәнни, аның фән буенча нинди генә премияләре, дәрәҗәләре юк. Ә нинди матур итеп утыра юмор каршында. Тәлгать абый Галиуллинны чакырыйк әле сәхнәгә. Аша, шуны гынамы? Шуны гына, әйме? Җәмәгать, минем кулымда чәчәгем дә юк, бүләгем дә юк. Шуңа күрә сәхнәгә менәргә оялам. Моннан гына сөйлим әле. Якынрак та булыр. Мин гомер буе студентлар белән эшләдем, халык белән эшләдем. Шуңа күрә сезгә якынрак булыйм әле. Мин әле менә һаман да Роберт Батулланың доклады тәэсирендә утырам. Чөнки бик көчле, матур доклад ясады. Ләкин шул ук вакытта без аның белән шул бер елда туганбыз. Һәм Батулла белән без гомер буе бер-беребездән көнләшеп яшәдек. Ул да миннән көнләшә. Ни өчен? Мин чатанлый башлагач, ул да чатанлый башлады. Мин таяк таякка күчкәч, Батулла да таякка күчте. Шуңа күрә аның шикелле докладны мин менә фәннәр докторы булсам да яза алганым юк. Ләкин барыбер шул вәгъдә бирәм, тырышып карармын әле. Бәлки барып чыгар берәр нәрсә. Һәм, әй, вот 80 еллыгына. Аннан соң тагын бер бәхәсле әйбер бар, чөнки менә икебезгә дә киләсе елга 80 ел була инде, юбилей була. Менә Алмаз Хәмзин менә кайсыбызны хөрмәт итеп, кайсыбызга килер ди. Гел бәхәсләшәбез. Мәйтәм, ул мине күбрәк хөрмәт итә. Юк дим, аңа әйбәт доклад ясадым, хәзер аның борылыр хуты юк, ди. Шуңа күрә менә без һаман шул Алмаз Хәмзингә бүлешә, бүлешәбез. Һәм аннан соң әйтәләр шул менә безгә юбилейга нәрсә бирергә дип, бүләк бирергә дип уйлый икән хөкүмәт. Ну, запас медальләр берәү генә калган, ди. Менә шул уйлыйлар икән, Батуллага бирергәме, Галиуллинга бирергәме? Менә шул тоже хөкүмәт алдында без шул аның белән бурычлы инде, авыр хәлгә куеп торабыз. Һәм ниһаять, җәмәгать, мин шул Алмаз хәнемгә күчәм. Ни өчен дисез? Мин аның белән теге студент чакта бергә укып, теге сыра янында басып тормаган, Бергә мәҗлесләрдә күп йөрмәгән. Ләкин шулай да менә мин аны бер ун еллап элек беләм инде, таныштык. Һәм шуннан соң аның әгәр Алмаз Хәмзин кичәсе, Алмаз Хәмзин катнаша дигән бер мәҗлестә калдырмаска тырышам. Ни өчен? Чөнки мин ул егетне бик хөрмәт итәм. Менә татарның мәкале бар, егет кешегә 70 төрле һөнәр дә аз дип. Менә һөнәрләрен саный китсәң, Әле аның без белгәннәре генә бик күпме бит аның. Ул җырчы да, композитор да, биюче дә, сүз остасы да. Әле соңгы елларда бөтенләй азынып китте, юмористик шигырьләр язу җитмәгән, хәзер инде прозага күчте. Менә юк кына әйбер шикелле, менә аның Себер мәҗнүннәре дигән повесте басылып чыкты. Менә җыелышып җегетләр поездга утыралар да, матур гына китәләр Себергә. Ну, нәрсәсе бар инде? Мин дә Себердә йөргән бар, фольклор җыеп йөргән бар, халык җыры җыеп йөргән бар. Ләкин беркайчан да шуннан повесть алып кайтканым юк. Менә ул бөтен кеше укырлык, чын мәгънәсендә матур повесть алып кайткан. Чөнки ул һәр вак кына әйбердә, кечкенә әйбердә зурны күрә. Бусы бер. Икенчедән, менә кешене ярату, юморлы кеше, юморист кеше кешене яратмыйча була алмый. Чөнки кешедән көләр өчен дә шул аны яратырга кирәк. Әле аны чынлап торып яратмасаң, кешедән көлеп булмый. Шуңа күрә анарга Ходай Тәгалә шундый зур сәләт биргән. Ул чын мәгънәсендә теге үзенең тумышыннан ук юморист. Һәм менә менә аның теге библиотекада, китапханәдә узган кичәсендә дә булдым мин. Шунда Камил Каримов болай диде. Менә ди, аның көнчеләре бик күп ди. Композиторларны яратмый ди. Ни өчен яратмый? Чөнки ул әйбәт композитор. Җырчылар аны күрә алмыйлар ди. Ни өчен күрә алмыйлар? Чөнки ул әйбәтрәк җырлый ди. Сәхнәдә э, сүз осталары ди, анардан көнләшәләр ди. Чөнки аның шикелле сәхнәдә үзен тота белмиләр, аның шикелле бии алмыйлар ди. Менә шунда уйлап-уйлап тордым да, аның бик күп һөнәре, бик күп сәнгате бар. Ләкин шулай да менә Алмаз белән без көнчеләр түгел. Чөнки мин бер бердәнбер өлкәдә эшлим, әлегә Алмаз булдыра алмаган. Ул тәнкыйтьче, тәнкыйть өлкәсе. Һәм менә киләчәктә мин уйлыйм ки, Алмаз бу өлкәгә дә бәреп, бәреп керер менә шул, анардан бөтенесен көтеп була между прочим. Әлдәсе көтеп була Алмаздан. Һәм аннан тагын соңгы сүз итеп нәрсә әйтәсе килә. Чыннан да Алмаз белән очрашкан җегетләр, аның белән эшләгән егетләр аны барысы да бик хөрмәт итәләр. Чөнки ул игелекле кеше. Менә мин кайсы вакыт Казан утларына барып керәм, егетләр мине шул хөрмәт итәләр, менә шул проза белән, менә шул Камил Каримов, анда шул Вакыйф Нуриев, башкалар, менә Равил белән эшләгәндә бигрәк тә инде. Килеп керәсең Казан утларына, менә шул өеңә килеп кергән шикелле. Һәм бигрәк тә менә шул егетләр мин килеп кергәч, уңайсызланыр. Талгат абый, менә әйтмәдең бит, менә яртыбыз да юк инде, син ничек кабул итәбез инде, яшел, яшел чәебез дә беткән ие бүген дип шул бик борчылалар, уңайсызланалар. Шунда Алмаз килеп керә дә, минем машина бардачогында ни тирләп утырган бер ярты бар, як килмә җитә. Шуннан бөтен мәсьәлә хәл ителә куя. Шуңа күрә Дәүлә абый, Тәлгать абый әйткән бер вакыт буш кул белән килмәде, әйбәт. Шуңа күрә Алмаз менә Аңладым, аңладым, машинада тутыру. Әйе. Юк. Сиңа исәнлек, саулык телим. Чын мәгънәсендә иҗат уңышлары телим. Һәрвакытта шулай күңелле булып кал. Без сине яратабыз, хөрмәт итәбез. Һәм һәрвакытта да син менә ай шикелле, кояш шикелле балкып яшә, безне шатландырып. Алия Банудан бүләк сиңа. Рәхмәт. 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 Бик зур рәхмәт. Менә син дә өчпочмак бирәм дигән идең, бир әле. Тамак ачты. Тамак ачты. Онытып торасың, ату җавап кайтып китерсең. Шушы гына мени ул? Бу бит инде төяп киткәч, әллә үзең ашадыңмы аны? Бик тәмле диеп сатканнар. Камил, ашый тор. Менә, дуслар, яра, кызып киттек, кызып киттек, ага. Шулай итәбез. Тәлгать абый, синең нидән соң, чыгыштан соң мин тальян чыгарырга булдым. Тальян белән хәзер җир җимертәм, кушылып җырлагыз, яме? Әйе, Ринат Мөхетдинов, минем иң якын дустым, бергә Мосфакта укыдык. Менә шушындый егет, 1000 курайчы ясаган, республикабызда бердәнбер музыкант, 1000 курайчы ансамбле Мәскәүләргә әллә кайларда йөргән. Меңен дә ияртеп булмагандыр инде аның. Әйе бит, шулай. 753 булды. Булды Мәскәүгә, ага. Әйдә, сыдыр! Бездә биек таулар бар, тау астында таулар бар. Тауда яфрак миндә сагыш, сездә нинди хәлләр бар? Тауда яфрак миндә сагыш, Сездә нинди хәлләр бар? Алмалар өзәр идем лә, балларга тезәр идем. Янмаса бу йөрәккәем, сагынуга түзәр идем. Янмаса бу йөрәккәем, сагынуга түзәр идем. Салкын чишмә буйларында атлар эчерсәң иде. Туган үскән илләреңдә гомер кичерсәң иде. Туган үскән илләреңдә гомер кичерсәң иде. Алсу күбәләкләр оча зәңгәр сулы болытларда. Чәчи йөрәккәем, бер генә минутларга. Әрнүдәши йөрәккәем, бер генә минутларга. Аерылабыз, аерылабыз, аерылабыз күпкәме? Әллә айга, әллә елга, әллә гомерлеккәме? Әллә айга, әллә елга, әллә гомерлеккәме? Аерылсак та почталардан хатлар көтәрмен инде. Сагынсам да, саргайсам да, сабыр итәрмен инде. Сагынсам да, саргайсам да, сабыр итәрмен инде. Аерылабыз, аерылабыз, аерылабыз мин китәм. Вакытлыча аерылганга түзәргә кирәк икән. Вакытлыча аерылганга түзәргә кирәк икән. Яулыгым икәү иде, берсе суларга акты. Мәдинәм гөлкәем, берсе суларга акты бәгырькәем. Мәдинәм гөлкәем, берсе суларга акты бәгырькәем. Сине сагынып хатлар язам, синең исеңдә дә юк. Мәдинәм гөлкәем, синең исеңдә дә юк бәгырькәем. Мәдинәм гөлкәем, синең исеңдә дә юк бәгырькәем. Китәм бәгырем, китәм бәгырем, каласыңмы арчаларда шул, каласыңмы арчаларда. Онытырлык ярымны түгел, утларыма салсалар да. Онытырлык ярымны түгел, утларыма салсалар да. Ринат Мөхетдинов. Рәхмәт. якын дустым дидең Ренатны. Миңа да шул сүзне әйтәсең син. Бөтен кешегә шулай син, теге җыр кебек һаман да. Әйе. Үпкәләмәсен дип әйтәм. Юк, шулай да шул. Менә бер нәрсә бар дөньяда, әйбәт. Безнең бөтен тормыш хәзер шушы җыр тирәсендә үтә инде. Алмаз булган җирдә җыр булыр. Безнең җырчылар хәзер бик, ничек дип әйтим, алар менә капризный дигән сүз татарчасы юк инде, әйе, Көйсез. Көйсез, әйе. Малай. Әйе. Ул көйсез була. Без юлга чыксак, сәяхәткә инде шарф белән урыйлар да, безнең белән шарф аркылы гына, әй, без йөрибез, без сорау бирәбез, җавап бирәбез сорауга. Алмаз Хамзин өчен андый проблема юк гомумән. Салкын су, салкын мороженое ашарга мәхрүм булып үлгән җырчыларыбыз бар безнең. Эй, ашасаң инде, белмим. Алмаз Хамзин өчен андый проблема юк. Ул кыш көне барганда тәрәзәсен төшерә, җырлап барган кин. Ну, әзрәк кенә соңыннан килеп төшкәч, сәхнәгә кергәч теге яңа гына йокыдан уянган кебек карлыккан тавыш белән җибәрә аны, аны җырлаган саен ныграк ачыла тавышы. Битә торган түгел. Шуңа күрә Алмаз Хамзин тавышы ул гомумән бер ул әле ачылмаган дөнья. Аның хәтта тембрын әйтеп тә булмый торгандыр. Монда белгечләр бардыр, музыка белгече. Аның тембрын атап булмый. Ул Хамзин тембрлы. Без хәзер сәхнәгә үзебезнең тагын бер дустыбызны чакырырга тиеш. Әйт тагын да иң якын дустым дип, чөнки аннан да якын дус була алмый. Мәдәни җомга газетасының баш мөхәррире утыра икән монда. Ул Тукай премиясе лауреат башы белән кырыйга эләккән, уртага да утырта алмагансың инде. Андый кешеләр юк әле монда. Гафу итегез, халык язучысы бар икән, гафу, гафу. Орын, орын буш түгел. Әйе, Вахит Имамов сәхнәдәме, болай гынамыни? Чык инде, матур бит инде, Актаныш кешесе бит син, чык әле. Әле монда, әле монда Питрәч кешесе булып та сәхнәдә йөргән булабыз. Матур Актаныш. Килгәннән бирле сезгә карап көнләшеп утырам. Ничаклы язучы җырлый белә, гармунда уйный белә, сөйли белә. Пенсия бирүне туктатсалар да, сезнең ачлыкка интегәсегез юк, шуңа көнләшеп утырам. Без нишләрбез, мондый сыйфат юк бит дип. Шул өлкәдә эшләүче булмагач килдем инде. Әлбәттә, Алмаз Хамзин безгә юморист, безне көлдерә торган мәзәк остасы буларак та, һәм җырчы буларак, композитор буларак та, һәм безнең каләмдәш буларак та кадерле. Һәм менә шушы бер туктаусыз көлеп, елмаеп тора торган кешедән мин бер вакытта да көтмәгән идем элеккерәк елларда ул җитди әсәрләр дә яза беләдер дип. Һәм менә шушы үзебезнең туган тел тирәсендә бәхәс купкач, хәвеф-хафа купкач, ул миңа үзенең шигырьләрен сөйләп күрсәтте. Әлбәттә, ул аны сәхнәләрдән дә сөйләде һәм мин шаккаттым. Юк, юморист кешенең йөрәгендә барыбер теге тугрылык ята, хыянәт итә белмәү ята, халыкка мәхәббәт ята һәм мин Алмазны шуның өчен ярата башладым. Баштагы сыйфатларыннан тыш та. Һәм мин тагын бүген бер исемне атарга мәҗбүр. Теге заказ буенча түгел, ләкин урыс ничек ди? Мы предполагаем, Бог располагает диме? Менә бүген көне шулай туры килде. Без Алмазның бүген иҗат кичәсен бәйрәм итәргә җыелдык. Ә бүген шул ук вакытта безнең мәгариф министры Энгель Навап улын эшеннән җибәрделәр. Искә алырга мәҗбүрмен. Ни өчен? Иң беренче чиратта Энгель Навапович барлык язучыларга да рәхмәт әйтергә кушты. Эшләгән дәвердә мин язучылар белән миңа бик күңелле булды. Килешеп, уртак тел табып, бер үк кайгы өчен кайгырып яшәдек, диде. Шуны зинһар тапшырсаң иде каләмдәшләреңә, диде. Һәм ул, әлбәттә, Алмаз сиңа да кагыла. Мәгариф министрлыгы нәрсәдер бүләк итәргә тиеш бит инде. Бүләк, мин бүләк алып килмәдем, синнән генә алып килдем. Юк, хәбәрне бирүгә. Бүләк. Һәм, әлбәттә, җай, җай, җай чыккач әйтергә мәҗбүрмен, әйтергә тиешмен. Түрәләр арасыннан безнең газиз телебезне сатмыйча, Конституцияне сатмыйча, дәүләт телен сатмыйча, китеп барган, кәнәфиеннән бушатылган кеше бердәнбер Энгель Нәвапович булды. Аңа язучылар исеменнән дә шулай ук рәхмәт сүзләремне җиткерәчәкмен. Сезгә дә рәхмәт. Алмаз, тагын да көнләштереп, сәхнәне генә түгел, бөтен дөньяны ду китереп яшәргә язсын. Рәхмәт. Безнең кадерле туганнарым, кунаклар арасында Равил абый Фәйзуллин бар иде. Ул безнең халык шагыйре буларак кына түгел, хәтта Татмедиа акционерлык җәмгыятенең киңәшчесе буларак та иде. Ләкин ул инде мин ди Алмаз Хамзин сәхнәгә чыгып баргач сүзсез калдым ди. Чаянда шундый рәсемнәр бар, сүзсез дә аңлашыла. Шуңа күрә Равил Фәйзуллинның монда утыруы үзе бер мактау кәгазен алыштыра торган күренеш. Шулай бит? Рәхмәт, Равил абый, рәхмәт. Әйе, менә, күрдеңме? Менә, Баш буенча адашбыз аның белән. Ну, ә күңел белән дә шулай ук адаш, Равил абый. Күңел белән дә адаш. Әйе. Аннан соң ниндидер бу җәмгыятькә караш та шулай икән. Тәңгәл килә, тәңгәл килә, Равил абый. Рәхмәт сиңа. Син бар нәрсәдер тәңгәлле килү, менә шушы хәтле кеше алдында әйтү үзе бер горурлык. Рәхмәт. Әйе. Әйдә, яшик әле. Бер дә баш иеп кенә торма әле, яме. Без бүген алфавитның А хәрефеннән әзрәк иркенләбрәк сөйләшик, чөнки хәзер сәхнәгә чыгасы егетебез Актаныштан. Без инде аның белән, гомумән, Язучы Татарстан Язучылар союзының пропаганда бүлегеннән 80 нче еллардан бирле бергә-бергә Татарстан буйлап йөргән кеше Фәрит Мирзануров. Якын дус, шулай ук. Саз ансамбльләрендә йөргән егетебез белән. Әйдә. Бер генә сүз инде, без 70-нче, 80-нче елларда без, үзегез беләсез, саз ансамбле бик, кызлар ансамбле бар иде, гөрләтеп. Ә без инде Рифат Гомәров атаклы баянчысыбыз бер уйлады да, давайте егетләр ансамбле дә оештырабыз дип инде. Шунда менә аның берсе Алмаз инде, берсе мин, һәм алар инде алты егет иде, бик зур алар укып та бетерделәр, зур гына кешеләр булды, берсе мәдәният министры, берсе инде совет министрлары тоже культура буенча, һәм әлбәттә инде Таһир име. Берсе безнең монда утыра ул Шәүкәт исемле. Шәүкәт. Һәм иң кечкенәсе һәм иң теге гадиерәге мин булып чыктым. Болар инде татарның хуҗалары, министрлары инде берсе дә менә саз ансамбленнән югалмадылар. Шул үзләренең зур урыннарда арны булып торалар. Һәм Алмаз дустым, сиңа бер җыр бүләк итсәм ярыймы? Әйдә, җырла бер, ишетәсе килә. Эх, дусларым! Әй, дусларым, дусларым, ла, дусларым, дус ишләрем. Әй, дусларым, дусларым, ла, дусларым, дус ишләрем. Сез дуслардан аерылсам, ялгыз башым нишләрмен? Сез дуслардан аерылсам, ялгыз башым нишләрмен? Урман эчләрендә урман керсәм чыгалмам инде. Урман эчләрендә урман керсәм чыгалмам инде. Төрле агачта төрле кошлар сайрар түзалмам инде. Төрле агачта төрле кошлар сайрар түзалмам инде. Эх! Алма Алма бирми калды дәшәр катама. Алма алма бирми белә идем, ләкин Актанышның шундый район булырлыгын белмәгәнмен. Мин башкачарак дус булган булыр идем аның белән. Әйе. Инде, инде без хәзер сәхнәгә барыбер бердәнбер дип әйтеп булмый. Ничек, менә нәрсә дибез инде? Десерт кала инде ахырда, шулай десерт. Безнең бер чыгыш ясаган кешебез бар. Булмый инде, өлгереп булмый, гафу үтенәбез алдан ук, чөнки үзең дә шуның килә күбрәк. Безнең язучылар өчен, гомумән, хәтта артистлар өчен дә, кем генә булса да, композиторлар өчен булса да, иң кадерле урыныбыз китапханә. Һәм сез ничә ел эшләдегез икән, Наил әфәнде, китапханәчеләр белән? Димәк, барлык китапханәчеләр исеменнән чакыра алабыз сезне, Наил Камбиевны сәхнәгә. 30 ел якташларда бит әле сез. Ну, бер юк та күп мине Тәтеш белән Түбән Кама арасында. Безнең Чулман аркылы күпер салынгач, бөтенебез якташлар кебек хәзер. Йорт сәгать эчендә барып җитә алабыз. Наил әфәнде, рәхим итегез сәхнәгә. Алмаз Хәмзиннән башка яши алмыйсың, һәм Алмаз Хәмзин сездән башка яши алмый. Кечкенә, бик кечкенә түгел әле ул. Көн саен үзгәрсәң, көн саен әйбер ташып, өеңне бушатасың бит. Түбән Камада птичье молока дип торам дип әйткән идең теге бүләк өчен. Мин Түбән Камада аның 65 яшьлеген үткәргәндә чыктым да сәхнәгә. Бу бу залдан әйтәм, минем кадәр Алмаз Хәмзиннең концертларын караган кеше юк. Мин аның 147 концертын караганым бар дип әйттем. Шуннан соң тәнәфескә чыккач, минем дусларым йөгерешеп килделәр дә, Наил, икенче әйткәндә, зинһар, 90-нан артык әйтмә, барыбер халык ышанмый, диде. Бу дөрестән дә шулай, чөнки мин аның концертларының оештыручысы булып күп йөрергә туры килде, шоферы булып та һәм оештыручысы булып та. Бер Казаннан Түбән Камага концерт белән барганда Камполянага да сөйләшкән идек. Көндезге берләрдә, икеләрдә концерт күрсәтергә. Ләкин ут булмау сәбәпле, без килгәндә, килеп туктаганда халыкка билетларын кире биреп, биреп, киләсе атнада була, фәлән көнне дип, шулай юатып жатканда, Алмаз Хәмзин минем кырыйга килде дә, син оештыручымы, юкмы, ди. Оештыручымы әйтәм. Хәзер үк йөгер базарга, ди. Сөйләш, базар директоры белән, концертны шунда күрсәтәбез, бушлай, ди. Дөрестән дә, зур 42 кеше сыерлык автобус белән барып туктадык базар кырыена, мин йөгерттереп, удлинитель суздырды, суздырдым, 60 метрлы. Булды бит андый хәл. Хәзер бер ишектән кычкырткычларны куйдык. Икенче ишекне ачып куйдылар. Алмаз абзый әйтә кызларга, күлмәкләрегезне киегез, ләкин пальто ачык калсын, сезнең артист икәнне белсеннәр. Үзе төште автобус кырыена, музыканы включать итеп, концерт күрсәтергә тотынды. Җыелды халык, җыелды халык. Концерт күрмәүчеләр барсы да шатланыштылар. Базардагы бөтен халык монда чыкты. Шуннан соң шуннан бер әни кеше ике малаен болай аркаларыннан төртеп, барыгыз бар, Алмаз абзыегызны чанага утыртып йөрегез дип, чаналарын тарттырып җибәрделәр машина кырыена. Абый, утыр диделәр. Алмаз Хәмзин микрофонын тотып, шул арбага утырып, чанага утырып, теге 2, 8, 9 яшьлек малайлар аны түгәрәк тирәли тартып йөриләр, Алмаз җырлый. Бу бая әйтелгән сүзгә, аның өчен салкын да юк. Әле эчкәндә түгел бит әле. Салкын тие дә юк. Чын күңелдән сине тагы бер кат юбилеең белән озак еллар әле бергә булырга язсын, очрашырга, дус булып калырга. Рәхмәт сиңа. Рәхмәт. Наил Әкрәмович, син сиңа Яннарыңда йөрим, үзем шуны белмим. Яратасың икән, әйтмисең. Карашыңнан дими, әллә ниләр уйлыйм. Очарбыз төсле, һичшиксез. Җанга сагыш салына, Үзең минем янда. Эндәшмичә торма бер сүзсез. Кулларга ягасың кидереп, Суларга саласың өшетеп, Күзләрең саргайта язларны, Йөрәк зарларын ишетеп. Үзем киләм, әгәр язлар Кызгансалар сиңа назларын. Үзем киләм, ярадыга, Дәваларга җаным газабын. Нигә шулай икән, сине генә көтәм, Язмышымдыр инде, күрәсең. Куеныңда түгел, ләкин шунда күңел, Шунда кереп килә үләсең. Кулларга ягасың кидереп, Суларга саласың өшетеп, Күзләрең саргайта язларны, Йөрәк зарларын ишетеп. Үзем киләм, әгәр язлар Кызгансалар сиңа назларын. Үзем киләм, ярадырга, Дәваларга җаным газабын. Кадерле дусларым, һәммәбез дә тормыш кичкән кешеләр утыра монда. Монда мәктәп балалары, балалар бакчасына килгән балалар юк. Без аңлыйбыз, менә яшьрәк чакта үзебез белән мактанабыз, моны булдыра алам, моны эшли алам дип. Соңыннан әкрен генә олыгая-олыгая балаларыбыз белән мактана башлыйбыз. Аннан соң оныкларыбыз шундый безнең дип мактана башлыйбыз. Һәм менә Алмаз Наилевичның нәкъ шундый яше. Ул үзенең кызы белән дә, кызлары белән дә мактана ала, оныгы белән дә мактана ала. Кыскасы, кругом шестнадцать. Менә дигән. То есть уналтынчы регионга күрә әйтәм инде. Менә дигән хәзер аның яше. Шуңа күрә, әгәр дә бүгенге программада без Алия Хәмзинаны рәхәтләнеп тыңламасак, Бу әтисенең иҗат кичәсе тулы булмас иде. Тулы булсын, ташып торсын. Минем иң зур әсәрем, диләр. Бу җырны җырлаганчы сөйлисе сүзләр бар әле. Менә без әти белән котлау ысулын таптык, әйме җыр аша котлау ысулын, котлыйбыз дигән җырны хәзер башкарам, ләкин аның өчен Тамашачыны әзерләргә кирәк. Алар готовый. Кешегә кешене котларга дип язган идек, әйме? Менә миңа туры килде. Сиңа туры килде, как раз менә. Әйе. Менә хәзер мин тамашачыны әзерлим, ә син колагыңны томала. Тыңлама безне, яме. Менә. Менә бу җырның кушымтасында сораулар бар, әйме? Котлыйбызмы? Дип әйтәм мин, әйеме? Сез җавап бирергә тиеш буласыз. Котлыйбыз! Мин сорау бирәм, телибезме дип. Сез җавап бирергә тиеш буласыз. Телибез! Ярыймы? Шулай итеп сузып, ярыймы? Ә, тыңладыңмыни? Эй, хәр кызык буламы инде? Хәр кызык ясарга кирәк безгә, яме? Шаккатырга кирәк хәр әтине. Мин үз уемдаем. Киттек, менә хәл киттек. Сезнең бүген, сезнең бүген иң бәхетле көнегез. Шундый Алмаз Хамзин сүзләре, ну, көе үзенеке инде. Менә шундый җырлар иҗат итеп ятабыз без, ә-әмә, әти. Менә шулай. Тагын берне җырлыймы соң? Ә, тагын берне җырлыйм инде. Әтинең сүзләре шулай ук инде, гадәттәгечә инде. Көй үземнеке инде. Белмәдем инде. Белмәдем. Аның шикелле булып булмый. Ул бит бер генә. Яңгыр явыр микән, карлар салыр микән, Сиңа барыр ерак юлыма Күңелемнән көтәсең кебек. Сагына, сагына, сагына. Белмәдем, белмәдем язмышым бүләген, Ә ул булган син икән, көт мине, көт икән. Белмәдем, белмәдем язмышым бүләген, Ә ул булган син икән, көт мине, көт икән. Таңнар аткач, иртән юлга чыгып китәм. Сайрар кошлар калын сатып, сагышымны сизеп, мине җырларымны килеп, юатып, юатып, юатып. Белмәдем, белмәдем язмышым бүләген, Ә ул булдың син икән, көт мине, көт икән. Белмәдем, белмәдем язмышым бүләген, Ә ул булдың син икән, көт мине, көт икән. Көт икән. Менә алга тулы әллә уйга алган, Алып китим микән яныңа елга сулы, Аксын сөю тулы җаныңа, җаныңа, җаныңа. Белмәдем, белмәдем язмышым бүләген, Ә ул булган син икән, көт мине, көт икән. Белмәдем, белмәдем язмышым бүләген, Ә ул булган син икән, көт мине, көт икән. Белмәдем, белмәдем язмышым бүләген, Ә ул булган син икән, көт мине, көт икән. Белмәдем, белмәдем язмышым бүләген, Ә ул булган син икән, көт мине, көт икән. Билдеме сезгә димме? Рәхмәт, бик рәхмәт. Алмаз ханым, сүзләре бу сурәттә. Рәхмәт, кызым, бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Бүген Семейный клан инде сәхнәдә дә хәзер. Мин бүген, беләсеңме, мин мондый ниләргә кичәргә бик күнекмәдем. Гел теге үзем, гел үзем булгач, инде гел таптанып йөрим нәрсәдер. Җыеп бетми, җыеп Ничә бетми. әйтәм, Әйе. ничә әйтәм, әйдә болай. Юк, мин хәзер аңладым, мин аңладым, аңладым. Мин хәзер ничә әйтәм, вакыт та бетте. Әйе, вакыт та Кайда син, җаным, яме? Хәзер, ни, хәзер болай, хәзер туганнарым, Барыбер эчкерсез бер очрашу булды. Моны тантаналы кичә дип әйтмик, чөнки әле бу безнең юбилейларның әле чираттагысы гына, чөнки Алмаз Хәмзинның хезмәт кенәгәсендә әле театр училищесы да бар, филармония да бар, Чаян журналы бар, Казан утлары бар, Саз ансамбле бар. Әле бәммәсен йөреп чыгабыз. Быел Алмаз, ә нәрсә әле быел? Экология, иҗтимагый киңлекләр һәм Алмаз Хәмзин елы иде. Рәхмәт, Камил. Рәхмәт. Безнең бу кичәбез ничек башланды? Чөнки безнең әзерлек тә юк, ничектер аны әйтергә дә ярамый, экспромт, әйе. Шуңа күрә артистлар кемнәр килә, берсе дә чакырылмаган килеш, менә шулай дип җыелдык. Бик зур рәхмәт барыгызга да. Менә нихәтле кеше мине котларга килгәннәр. Сезне әйтәм инде, кадерле тамашачылар, сезне әйтәм. Барыгыз да сүз әйтә алыр иде, әлбәттә, мин чит кеше түгел сезгә. Шуңа күрә бик якын иткәнегезне беләм, аны тоям, сизәм мин. Ләкин безнең Камил белән репертуар бер генә бу теге теге ике сәгатьлек кенә түгел инде. Без анда әле без башлый да алмадык, әйтер сүз дә кал. Юк, ярар, менә нитәбез, әйме, шуңа күрә җырлыйбыз, Камил. Хәзер торып тор, җыр җибәргәнче болай. Рауль абый, сезнең хәтер бик әйбәт. Безнең Гомәр Бәширов ничә яшькә хәтле яшәде әле? 98, әйеме? 99. Вәт менә болай. Әле ул 98-дә дә үз акылында иде, әйеме? Чәйгә җыя бу, чәйгә җыя нинди кешеләрне? Үзен 70 яшендә котлаган кешеләрнең записын ясаган бу каядыр. Ул бит бик хушлый ул мәсьәләдә, әйеме? Язып барган. Шул кешеләрне чакыра 97 яшенә кунакка һәм тегеләрнең котлауларын җибәрә бит малай. Шунда берничә кеше бит, без сиңа 100 яшькә җитүеңне телибез, 100 яшькә. Эй, кызарып утыралар тегеләр, 98-гә җитеп килә. Ә вдруг 8-гә җитә дә туктый, әйеме? Шуңа күрә бер-берегезгә гомерне санап теләмәгез. Исән-сау иҗади гомер телим сиңа, әйеме? Күпме телисең, шулай яшә. Сау-сәламәт бул, һәрвакыт тамашачыларың булсын. Сау булып тор, киттем. Рәхмәт, рәхмәт. Киткәндә кая, яме? Ташлап китә күрмә. Шулай, ничектер искә төшерде Камил. Разилнең дә быел шулай ук туган 70 яшьлеге иде. Аның инде 4 январьда теге каникуллар үткәннән соң, яллар үткәннән соң библиотекага бардым. Милли китапханәгә бардым. Анда аның туган көнен үткәрәләр икән. Мин инде оныкларга оныкларга бүләк алырга килгән идем. Чөнки кызым, кечкенә кызым шунда эшли минем. Шуңа күрә Кыш бабай бүләге алырга барган идем. Алар мәҗлес корып яталар. О! Диделәр миңа керү белән. Әйдә, берәү дә сүз әйтергә юк, син сходу. Әйме, миңа Разил янына чакырдылар. Утыра шушында, мин басып, мин тост әйтергә тиеш. Кичә генә булган идем, бер абзый, бик тә күренекле абзыйның, милләтебез өчен зур кешенең 75 еллыгы. Әйе, мин җырлый башладым. Гомернең уртасы илледә. Каласың үткәнен сизми дә, Ә синең тормышны сөюең Саклансын йөзләргә җиткәндә. 75 бүген сиңа теге абыйныкы юбилей. Разилгә име. 75 бүген сиңа, Дусларың җыелган яныңа. Шат булыр идек без, кадерле дустыбыз, Шулкадәр яшәсәң тагын да. Разил әйтә, Нишләп син миңа 75 дип уйлыйсың? Ди, миңа ди 70 кенә ди. Син нәрсә, ди. Эх, мәйтәм, боздың. Боздың. Мин бит син шул хәтле яшәсәң дидем. Мин әйткән буенча 150-гә яшидер инде, хәзер 140-ка калдырдым. Что там можешь вспомнить, конечно, алдым. Син жюри эшләдең моны, ди. Мин, конечно, әйтәм, жюри. Я минем автомат кичте китте. Алга таба барабыз, алга таба барабыз да, бераз гына җырлап алыйк инде. Җырлый җырлар бер икесен. Авыл башында бер тал бар иде, талга сөялгән сөйгән яр иде. Мин кайтып киләм, алар юк инде, исә бары тик сагышлар җиле. Кайда син, талым, кайда син, ярым, мин булыйм саны яңгырагым. Кайттым әйләнеп, чирәмгә яттым, нишлим соң, нишлим, соңладым. Кайда син, талым, кайда син, ярым, мин булыйм саны яңгырагым. Кайттым әйләнеп, чирәмгә яттым, нишлим соң, нишлим, соңладым. Чишмәдән башлый, диңгезгә ургый, Давыллар ала һәм кисәк туктый. Кайда син, талым, кайда син, ярым, Мин булмыйм сары яфрагым. Кайттым әйләнеп, чирәмгә яттым, Нишлим соң, нишлим, соңладым. Кайда син, талым, кайда син, ярым, Мин булмыйм сары яфрагым. Кайттым әйләнеп, чирәмгә яттым, Нишлим соң, нишлим, соңладым. Әрнүдән кигән тау туфрагына, Яшь тал утырттым авыл башына. Сүнгән яшьлегем кабат кабынмас, Су сибеп торам өзелеп сагынгач. Кайда син, талым, кайда син, ярым, Мин булмыйм сары яфрагым. Кайттым әйләнеп, чирәмгә яттым, Нишлим соң, нишлим, соңладым. Кайда син, талым, кайда син, ярым, Мин булмыйм сары яфрагым. Кайттым әйләнеп, чирәмгә яттым, Нишлим соң, нишлим, соңладым. Нишлим соң, нишлим, нишлим соң, нишлим, соңладым. Әйдә, хәзер кышка кереп барабыз, җәмәгать. Кышка кереп барабыз, күңелегезгә язгы хисләр калдыру өчен. Әйе, сүзләр искә төште. Үзем язган җыр яңадан Сириннәр, Сириннәрне җырлыйм, сез аны беләсез. Раяз, әле ни әйткән идек тагы? Теге, ни, Раяз искә төшкәч, артистлар турындагы мәзәкләр дә, теге такмаклар да искә килеп төште. 500 дән артык җырчы бар, санасагыз татарда. Шуның бары тик унысын ярый җырчы санарга. Илһам Шакир бик тә әйбәт. Хәмдүнә җырлый һаман. Яше үсми аның хәзер, унсигездә туктаган. Нәфхәт, сиңа бик зур рәхмәт, тыңлыйбыз хисләр китеп. Путин кебек чыгасың да җырлыйсың Фидан кебек. Ах, бу Габделфәт Сафины, ах, диеп куюлары, фонограммага язылган чүгәләү алымнары. Салаватның, Салаватның үз сурәтле майкасын, әтием дип күрсәтәләр хәбәр авыл маңкасы. Идрис дигән җырчының сыгылмалы гәүдәсе, андые да була икән бу Ходайның бәндәсе. Таркалды империяләр, картайды союз да саф, тик мәңге яшь калды җырчы Вәлиев Асаф. Сөләйлә дигән трио бар, состав уникальный. Берсе вышка, берсе пышка, берсе средний такая. Барс та кызларның матур өс һәм ас ягы. Шаккатып карый әбиләр. Әс тагы да, әс тагы. Ленар Сәйфи киткән, диләр, Рәсәй армиясенә. Тыныч йокла эстрада бер ел әйләнәсендә. Фән Вәлиәхмәтов ябыккан, калган прәме чыбыкка. Ә тавышы һаман да көр, тыңлыйм клубтан чыгып та. Айдар җырлый, кулын болгый, сикереп куя аякта. Юкка берәү дә сикерми, правительство шул якта. Әйтә бит, 500 дән артык җырчы бар ди татарда, шуның 450 сен була урыска сатарга. Шулай бит? Әйдә тегесен сөйләми, монысын сөйләми дип утырасыз инде, беләм. Илсөя Бәдретдинова ковбой киеме кия, 90 такмак әйтеп җырлый, 90-ны да бер көйгә. Айдар, Айдар бит инде күп килә, елына өчәр дүртәр килеп ул унар концерт куеп китә, бик ярата Татарстанны. Шуңа күрә аңа күбрәк эләгә инде, килә җырлый, китә җырлый, аптыратты Уфаллам. Пырт итә дә килеп җитә Айдар Галим Уфадан. Салаватка да, Салават күп җырлый, күп җырлый. Шуңа күрә аңа да. Бер концертына бардым, музыкантларның бик каты ачуы килгән ахрысы. Алмаз абый маңгаена чүгеп берни язып бир әле, диләр, димме. Утырам, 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 башка бер нәрсә дә килми. Шигырь язып бирүчеләр дә юк, нигәдер. Әйе, бу бик бүләкләр бирә, призлар бирә, кем кемнеке яхшы. Икенче бүлеккә хәтле, ләкин укырга записьлар юк. Шулай да икенче бүләккә Гамил Әсхәдулла алып барадыр иде ул елны концертын, Мунча ташының җитәкчесе. Шул Ул да булгач инде, күңелемә шалт итеп бер куплет килеп төште. Уң ягыңда Гамил тора, сул ягыңда Альфред, ике маймыл уртасында син торасың, гибрид. Ни башка, ни сафа. Әйе, беренче приз. Ну, мәҗбүр булды. Әйе, башта кызарды. Арасын тир бәреп чыкты. Аннан соң күгәрде. Үзе укыды, аны моны аңламыйча. Аны аңлар өчен бит башта бик күп китап укырга кирәк. Әдәбият белән танышырга, сәнгать белән, әйбәт, ярар. Монысы шулай. Әйе, алга таба барыйк. Аның чит монда сөйли торган, туп сөйләми торганнары да байтак. Әйе, туп-туры үзләренә генә сөйлим. Кешегә сөйли күрмә, диләр. Ә үзләре рәхәтләнеп тыңлыйлар. Бит бу, бу күп, куплетлар арасына керү ул реклама бик каты. Шулай башкалары килеп нитә. Менә бу ниләр? Трио Зөләйлә үзләре яздырдылар. Үзләре яздырдылар. Бик маңгайга барып шул хәтле шәп итеп яз. Артык шәп язганын күрәсең. И укымадылар. Укымадылар. Ярар, алга таба барабыз, әйме. Җәй ае кышка кереп барабыз. Шуңа күрә инде күңелегезгә җылы язгы көннәр сезгә телибез. Ни, чәчәк аткан вакытлар, шомырт, сиреньнәр. Менә шуңа күрә шул хисләрне, шул җылы, җылы күңелле айларны көтеп яшәп, берничә ел Унар ел, унбишәр, егермешәр ел тоеп яшәргә язсын. Шуңа күрә Сириннәр дигән язып бирдем. Анысы да ананың кемгә? Раязга язылды. Шуңа күрә аңа миңа да яз инде ди. Ярай, яшьләр арасыннан бер берсен языйм инде дидем. Аңа бер куплет яздым. Бер куплет. Эстрада мөнбәренә менде җырчыбыз Раяз, җүнле җырчылар картаеп беткән иде как раз, ди. Шулай туры килде җегеткә. Әйдә, киттек. Язлар әллә салкын килгәнгәме, Чәчәк атмый быел сиреньнәр. Соң очраштык, белмим сәбәпләрен, Сиреньнәрем аны сер бирә. Эй, сиреньнәр, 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 Сез буранда сөенә, Сине тотып төшләремә, Көләсең син бер генә. Сиреньнәр, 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 Сез буранда сөенә, Сине тотып төшләремә, Көләсең син бер Сездә барлык өметем. Чәчәк аткач, әле хуш исләр Таратырлар сернең көемен. Эй, сириннәр, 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 Сез булганда сөенәм. Сирин тотып төшләремә, Әкрәсез сезнең генә. Менә рәхәтләнеп кул чабатырга. Кул чабыр моннан өчен нәфти булдырмагыз, менә бу чәч бик приятный ул. Чабып калырга Сириннәр, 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 Сез булганда сөенәм. Нәзик тотып кулларына, Керсәгез бер генә. Сириннәр, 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 Сез булганда сөенәм. Сирин тотып төшләремә, Керсәгез дә бер генә. Сирин тотып төшләремә, Керсәгез дә бер генә. Сириннәр, сириннәр. Сирин, сирин, сириннәр. Ай, рәхмәт. Кадерле дуслар, бик зур рәхмәт бүген килгәнегез өчен. Бик күңелле сезнең белән бергә булу, әлбәттә. Минем инде гомер, күпме гомерем менә шулай үтә торгандыр халык белән. Мәктәпләрдә йөрергә туры килә безгә бик күп. 8 ел эчендә 800 дән артык мәктәптә Чаян һәм менә Казан утларында эшләгән вакытта бу саннар барлыкка килде. Без, мин инде үземә нихәтле менә 8 ел, әйтик, алсаң, алар әле унынчы класста укысалар, алар минем тамашачыларым инде, алар 18 яшь алар. Шуңа күрә монда яшьләр дә күп күренә. Шуңа күрә әйтәм, тамашачым байтак, рәхмәт. Сез олы яшьтәгеләр дә бик күп очраша, библиотекаларда очрашабыз. Менә китапханәләрдә очрашкан апалар да күренә, абыйлар да күренәләр монда. Аларны сезне таныйм мин. Музейларда без очрашабыз, анда да таныйм. Шулай иттереп, һәрвакыт юлда, һәрвакыт сәхнәдә. Шулай туры килә, ләкин һәрвакыт дулкынландыра. Нигәдер үткән саен, инде гомер үткән саен ул сиңа җаваплылыкны да арттыра. Шуңа күрә бер дә ялгышасы да килми. Инде әзрәк мәгънәлерәк нәрсәләр дә сөйләргә кирәк була. Чөнки тамашачы бик күнегеп бетте хәзер юк-бар сүзләргә, ниндидер пүчтәк концертларга, җырларга. Тамашачыны бит ничек тәрбиялисең? Ул аннан шушылайдыр инде, без генә белмибездер инде, шушы модныдыр инде хәзер, шушындый эстрада шулайдыр инде, без артка калганлыктыр инде дип утыралар. Юк, мәгънәле концертлар да бар, менә дигән шәхесләребез бар, менә дигән галимнәребез бар. Әйе, менә барыбыз да бүген шундый кешеләр контингент җыелды. Сезгә бары тик минем үземнең чын күңелемнән шушы 70 яшь тулган көннәрдә сезгә зур рәхмәтемне белдерәм, зур башымны иям һәм хөрмәтле бергә булыйк, һәрвакыт, һәрвакыт бергә булыйк. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар-информ мәгълүмат агентлыгы.